Исәнмесез, дуслар. Бүгінгі біздің қонағымыз менің достым, көрнекті музыкант, жыршы, татар сәнғатының езік қашы десек те ялғышмабыз, Татарстанның атқазан артисті Закир Шахбан. Сәлем, Илсур. Сәлем, Закир. Сәлем, құрметті қолданушылар, интернет қолданушылар, YouTube тамашашылары деп айтығында. Ғұммен, кім бізні қойшандыр қарияшақ деп айтығы, тыңлаяшақ. Закир, сен бек зор рахмет, вақыт тауып келгенің үшін. Бек шат сенің білен көрішерге, сенің тамашашылар білен, сенің шушы видео язманы қойшандыр кімдір қарияшақ тамашашылар білен. Біздің театр сүйуші достарымызға деп жолдаймыз енді бұл жолларны. Театр дегеннен, театр яқтылыққа, нұрға илтәді біз бітіңді деген. Театр ол біздің милли сәнғатымыздың yüzі қошы. Мені қалса, башқа жанрлар білен чағыштырмаша, театр ол біздің милләтіміздің күзгісі деп айтылығы керек. Мені тілесен инди халықларға көрсете аларлық театрларымыз бар, Аллаға шүкір. Шулардың бірісі біздің Карим Тинчурин исеміндегі драма һәм комедия театры. Белгілі, мен теге театр спектакльләрендә еш тамашачы була торган кеше дип әйтә алмыйм, ләкин театр эшчәнлеген күзәтеп барам. Закир, синең белән аралашырга рәхәт, сорау да биреп торасыз юк, үзең сөйлисең барсында. Һәр вакыт. Мине вакытында туктатырга гына кирәк. Теге туктату жест белән фәлән белән түгел, теге тактиль контакт кирәк. Я тизгә тиеп аласың, я кулга тиеп аласың. Туктайын дип булды дигән бу. Закир, сен чынлап та сәнгатьтә бүтән нәрсәне аңлый торган, белә торган кеше бит. Сен инде бигрәк тә җыр сәнгатендә зур казанышлар казанган кеше. Менә күпме генә җырлар башкарсаң да, синең үзеңә генә хас илаһи моңың бар бит. Башкару манерасы. Манера да моң бар бит инде. Аны бит инде бер кая куеп булмый булган моңны. Ул теге кемет бишле моң я бар, я юк. Шулай. Теге жарты пырты моң була алмый. Килешәсеңме шуның белән? Килешәм, әлбәттә килешәм, чөнки моң дигән төшенчә аңа төрле кеше төрлечә аңлатма бирә. Нәрсә соң ул моң? Без бит синең белән беләбез, моң дигән сүзне менә без синең белән танышканнан бирле ул турыда бәхәсләшәбез, эзләнәбез. Моң дигән сүзнең тәрҗемәсен әлегә бүгенге көнгә тәрҗемә иткән кеше юк рус теленә. Рус телендә андый сүз юк дигән булалар. Ләкин аны һәркем үзенчә аңлый. Менә син бер төрле аңлатыр идең, мин бәлки икенче сүзләр эзләп тапкан булыр идем. Ләкин без бер үк әйбер турында сөйләсәк тә, төрле төшенчәләр белән, төрле аңлатмалар белән аңлатмакчы булачакбыз шул сүзнең мәгънәсен. Аны бит инде урысчага әйләндереп тәрҗемә итеп, мелизматика дигән булалар моңны. Ул аның белән генә чикләнми, миңа калсаймы? Мелизматика ул теге, ничек дип әйтим, ул теоретик бер төшенчә, музыкаль төшенчә. Моң дигән сүзнең мелизматика белән генә бәйләү әлбәттә дөрес түгел. Монда теге тирәнрәк мәгънә салырга кирәк. Бу теге йөрәккә үтеп керү дигән мәгънәне кертми бит мелизматика дигән сүз. Мелизматика ул ниндидер теге авазлар, ноталарның саны билгеле бер вакытта яңгыраган авазлар саны, менә мелизматика. Андай тик бер четвертка 5 аваз кертәсеңме, 7ме, 9ме менә шул. Ләкин моң ул нәрсәдер шактый тирәнрәк. Миңа калса моң төшенчәсе бит инде ул чынлап та бары тик безнең милләткә генә хас нәрсә. Ул җирәк аркылы үтә торган. Дөрес бит? Юк, мин алай димәс идем, безнең милләткә генә хас нәрсә. Мәрхүм Ган Сабый мәсәлән тыңлый иде, без аңа Мэрай Кэриларны куя идек язма рәвештә машинада барганда. Менә буларның да бит моң дия торган иде. Анда бит бар теге үзенә күрә теге безнең шикелле мелизматика, ләкин ваграк, нирәк, икенче төрлерәк ул мелизматика, ләкин ул да моңдыр булса кирәк. Мин хәтерлим, мин дә шулай Ган Сабый белән эшләгән кеше. Америка моңы дия торган иде. Мин дә Ган Сабый белән эшләгән кеше, кайбер менә урыс җырчыларында кайберләрен Ган Сабый әйтә торган, менә моңа татарча җырлатасы, моңы бар моның ди. Менә шундай бер. Менә безнең хәтерләсәң килеп керде, шундый зур өметләр баглап килеп керде безнең эстрада җырчысы Мәликә.
Мәлике тәрбиеленген, ул менә Көнбатыш музыкасында тәрбиеленген, аның әтисе бик көчле музыкант булган дигән, чөнки без аны белмибез. Ул теге дөньяга китте дигән сүз түгел. Менә шундый көчле музыкант буларак, ул аны тәрбиелеген менә шул Стиви Вандер, Мэрайя Кэри, там Уитни Хьюстон җырларын тыңлатып, һәм шуның ише атаклы Америка җырчылары. Ул менә татар җырларын җырлаганда да, ул анда теге Америка мелизмнары кертеп, мин аңа өйрәтү бәхетенә ирештем, Йөрәк сыры дигән җырны. Ул анда кушты менә шул американизм нәйме? Килеп чыкты, гаҗәеп бер теге аңлатып булмый торган бер әйбер, ләкин безнең татар халкы Илсур аны аңлап бетермәде шикелле. Миңа шулай тоела. Никтер ул тиз арада безнең нидән йолдызлыктан, хәтта радиоларда да сирәк ишетәм мин. Булгандыр, Закир. Менә безнең бит инде ничек кенә борсаң да, ничек кенә карасаң да, без татарлар үзенчәлекле милләт, барыбер. Без бөтен нәрсәне үз итә алмыйбыз. Үз итә алмыйбыздан түгел, үзебезчә кабул итәбез, но безнең татар милләтенә яңалыкны кабул итү тиз генә кирми. Менә шунысы бар аның. Менә бит инде заманда театрында бит инде кабул итмәгәннәр татар зиялылары башта. Күпме көрәш кирәк булган татарны театрлы итү өчен. Беренче театр пьесасын буенча әйтеп, аның буенча гына түгел, гомумән бит инде тарихи фактлар да бар. Авыр булган татарга театрны кертү. Гомумән мәдәниятне үстерү авыр булган. Аннан соң инде менә татар милләтенә театрны инде керткәчтен, аны шул кадәрле үз итеп, кабул итеп, бүгенге көндә татарны театрсыз бит инде күз алдына китереп булмый. Бу белән Майсур, бу бәйле менә дин белән мәдәният, сәнгать арасында булган аңлашылмаучанлыклар белән бәйле. Миңа калса, чөнки концертлар оештырып йөргән вакытта, мәсәлән, миңа Аксубай районы Иске Ибрай авылы хәзрәте миңа булай диде. Сине ди, шайтан кытырта ди. Син баян тартасың, сине шайтан кытырта ди. Ярар, мен акыллы кыяфәт чыгарып, фәлсәфәсе буларак дәшмичә тордым. Менә син думбра чирткән булсаң, менә ичмасам, ул безнең корал димәкче булай. Һәм аермасы нәрсәдә? Каян алган ул мәгълүмат? Думбрада бит безнең милли корал түгел. Читтән кергән. Ул да аваз чыгара торган корал бит, югыйсә, ят нәрсә, кеше кулы тидисә, ул бит кеше бит аңа җанын бирә. Менә син әйткән баян бит безнең татар милләте үзенең милли корал ясады. Милли корал белән. Мин мәсәлән концертларда булай дим, теләсә нинди милләтнең Россиядә менә күпме милләтләр, халыклар бар. Теләсә нинди милләтнең җыр сәнгатен, теләсә нинди халыкның җыр сәнгатен гармоннан, баяннан башка күз алдына китерү мөмкин түгел. Чувашны ал, син татарны ал, удмуртны ал, марийны ал. Бөтенебездә дә корал, төп корал дип әйтергә кирәк, гармон һәм баян. Чөнки аның мөмкинчелекләре зур бит. Менә чынлап та, менә миңа калса, баян анда бит инде аның тимәләре белән татар моңын чынлап торып биреп була. Biz akordionçılar белән һәрвакыт бәхәстә бит ул вакытта. Теге акордиончылар бездән көнләшкән булар. Сез борчак сибәсез дигән булар. Һәм мин Марсабыга әйтә торган идем. Марска шефич безнең. Әйтә Марсабый, сез көнләшәсез, үзегез шулай уйный алмаганга күрә шулай дигән буласыз. Чөнки баянда бер төрле мөмкинлекләр, акордиончылар алар икенче мөмкинлекләргә ия. Без булдыра алмый торган әйберләрне. Мәсәлән, аларда глиссанда дигән прием бар, менә шундый астан үскә бер сызым белән үстәраска. Бездә ул алай була алмый баянчыларда, ләкин без булдыра алган әйберләрне алар эшли алмыйлар. Бу клавиатурның уйнау техникасының үзенчәлекләре. Инде берсе моны булдыра, икенчесе тегесен булдыра. Шул берләшеп барыбер уртак сәнгать бит инде. Менә Закир, спектакльләрдә җырлар еш кына яңгырый бит инде. Ул спектакльдә җыр булмаса, музыка булмаса, бигрәк тә коры булыр, яйме? Әлбәттә, театр әсәрендә, спектакльдә яңгыраган җыр, ул спектакльне тулыландыра, аның мәгънәсен үстерә. Ул кешенең күңеленә тирәнрәк үтеп керә. Җырга салган мәгънә
Anları boşqaruçı, jerini boşqaruçı, ol bit әле актер гына түгел, ул җырчы да булырга тиеш бит инде берникадәр. Шуңа күрә театр актерыннан бик күп таләпләр куела. Күп кырлы сәләт иясе булырга, талант иясе булырга тиеш. Һәм гомумән менә безнең театрларда шундый егетләр һәм кызлар эшлиләр. Аллага шөкер, безнең татар театры бәхетле, бигрәк тә Тинчурин театры талантлы егетләр һәм кызлар хезмәт итте. Гел менә мин Татарстанда инде 29 ел яшим, һәм иҗат итәм, менә үземне белгәннән бирле талантлы егетләр, кызлар иҗат итә. Һәм театрларны менә кемдер андай бәхәсләр була бит инде, Камал театры, Тинчурин театры. Аларның һәрберсенең үзенең урыны. Берсе дәүләт академия театры, берсе драма һәм комедия театры. Аларны принципта чагыштырырга мөмкин түгел, чөнки һәркем үз урынында. Дөрес әйтәсең. Тамашачы җитә, тегесенә дә, булсына да, шуңа күрә театр яктылыкка, нурга илтә дигән лозунг, ул яшәү рәвеше театр әһелләренең, театр артистларының, шуңа күрә шушы яктылыкка, нурга омтылык бөтенебез дип әйтер идем. Театрларга ешрак йөрик, спектакльләрне ешрак күзәтик, чөнки ул хезмәт, ул зур команда хезмәте. Ул әсәрне кемдер иҗат итә, аны кемдер сәхнәгә куя, режиссер эшли. Сәнгать осталары, театр артистлары, актерлар үзләренең өлешләрен кертә. Промоутер эшли, шул спектакльнең реклама кампаниясын алып барыла. Шуңа күрә шушы хезмәтне бәяләр өчен зал тулы тамашачы булырга тиеш. Без зал тутырып спектакльләргә, театрларга, концертларга йөрибез икән, димәк, без милләтебез язмышы алдында үзебезнең бурычыбызны үтибез дигән сүз. Шәбәйттең, юк, күп түгел, яхшы. Менә инде Белеп чакыргансың. Менә аккордеон турында да, баян турында да сөйләдек. Менә инде безне хәзер карап утыручы дусларыбыз әйме уйлыйлардыр, нишләп Закир баянсыз гына утыра? Чөнки Закирны баянсыз күз алдына китерү мөмкин түгел, минемчә. Тылсымлы таяк, но мин хәзер еш кына гитара белән дә күренгәли башладым. Син бу юлы син никтер баян әп килергә куштың. Мин хәтта икесен дә килә алайдым да. Ярар, аны тагын бер тапшыру өчен бер сәбәп булыр. Бит башладык кына дигән. Киләсе сезонда безнең бит синең белән беләсең, үзең күп генә сөйләшсәк тә сүз бетми, сөйләшеп. Бер кайчан да. Тәүлекләр буе сөйләшеп утыралабыз. Алай утырган да бар. Бигрәк тә теге күрешмәгәнебезгә дә шактый вакытлар узды. Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, аптырамасыннар булар, теге кичә күрешкән шикелле. Чыннан да без шактый узак күрешмәдек, шуңа күрә сөйләшәсе сүзләр күп булыр сезнең белән дә. Теге хәзерге техника заманда дип әйтик, безнең тылсымлы мөмкинчелекләребез бар. Баянны алыйк кулга. Алабыз.
Караушы достарыбыз да ұнағандыр. Не үшін мен сенен баян алып келуін сұрадым. Чөнки мен сенің баянда ойнағыма өліп ғашық. Чөнки сен башка баянчыларда булмаган алымнар белән тәмле итеп уйный беләсең, Закир. Бу Моны бит моны беркем дә теге фаш итә алмас. Моны яшереп тә, качырып та булмый. Чынлап та синең кебек тәмле баянчылар, үзенчәлек баянчылар сирәк кичерә дип әйтәсең. менә бу вальсның исемен татарчага ничек дөрес итеп тәрҗемә итәргә? Париж күге астында диюкме? Юкмы? Алай дөресрәк буладыр инде ул. Под небом Парижа бит аның исеме урысчасы. Французчасын белмисеңме? Юк. Мин дә белмим шул. Ну, бик матур мелодия бит. Бу теге интернациональ дип әйтәсең. Мин француз әйберләрен башкарга яратам. Менә бер генә кисәк тагын күрсәтәм бер әйбер. Менә кинофильмнардан яратам мин, мәсәлән, Крестные отцы кинофильмнардан шул гаҗәеп бер матур көй бар. Eskitkeç Zakir. Eskitkeç. Şundap da bine benim miyao kalsa sizin şu uşlaytıp matürit boyağına birer türlü spektaklge kıstırası kile. Belki olsa za kadrga ko'rsatmishak. Ну, ansan belki bine görürler, rejissörler, tiyatrlar bitinde var, tatar tiyatrları. Belki şundap da bizden Zakir var belki bey ben iske çırıp. Neyinde senin bit bizim Tinçurin tiyatrından bulmasa da umumen spektaklden yangıragan jırda var bit. Min spektakldan Ala Qarg'ani jırladım. Ala Qarg'a var, Ala Qarg'ani jırladım. Yani aytırga kerak, Ala Qarg'a jırın kiritgan uchun İlham abi Shakirov ayırışa ihtibar etgandir. O tegi jüri reisi olarak 95-yılını Xalqaro Tatar jыр 95 jыр бәйгесендә катнашканда шул җырның роле дә булгандыр дип уйлыйм. Чөнки мин анда шундый алым алдым. Беренче куплетны түбән тесситурада башкардым, хәтерләсәң. Ну, öyle tamam. Аллаһырга дигән әй асыл кыш тәвәйтең мәллә ышмаска син тәвәйтсәң дә мин итмәдем шибәр кызлар ышмаска син тәвәйтсәң дә мин итмәдем шибәр кызлар ышмаска син тәвәйтсәң дә мин итмәдем шибәр кызлар ышмаска Qaysı imende, sin başın isende min imedim Başkayıma hasret dilgende, sin başın isende min imedim Başkayıma hasret dilgende, sin başın isende min imedim Başkayıma hasret dilgende Şak. Diyen bulamaz. Evet bit. Bu bitinde Bu klasik. Klasik. Bu ölümsüzlerinin birisi. Аннары бул спектакль нәрсә белән үзенчәлекле? Ул
Birden-bir desem yalgışırmın, belki birden-bir tügüldür. Менә birinci kanalda bütün Sovetlar Soyuzu halkına күрсәтелгән, тәрҗемә ителгән бик күп телләрдә күрсәтелгән спектакльләрнең берсе. Bu bit indi Tatar teatrının milli hazinesi. Büyük felsefi eser. Күп халыклар безнең шул спектакль аша безнең менталитетны таныдылар. Таныганнардыр дип уйлыйм. Татар буларак, милләт буларак. Дөрес. Менә Закир, миңа шунысы кызык. Син бит инде Сибир татары. Чып-чын Сибир татары. Дөрес бит? Әле инде диалектта сөйләп тора. Менә син үзең әйтәсең бит инде сөйләп күрсәтсәм, үзебез сез берегездә аңламаячаксыз дип әйтәме? Сөйләп күрсәтәләр генә димә инде. Чөнки әңгәмәдәш кирәк. Шуны әйтеп мин, юк, сөйләп күрсәтәләр димим. Шуңа күрә син менә үзлегеңнән тырышып, яратып, чып-чын, чиста татар әдәби телендә сөйләшәсең бүгенге киңәш бар бит. Мин телне зур бу турыда бик күп сораулар булды миңа. Бу феноменны бары тик тел белгечләре, этнографлар, филологлар безнең диалектны бер никадәр генә булса да белә торган галимнәр генә бәяли ала, аңлый ала. Гади менә син аңлыйсың, минем белән теге тыгыз аралашканга күрә аңлыйсың, беләсең дигән шикелле. Бу минем үзем өчен дә бик гаҗәеп әйбер. Мин горурланам моның белән. Горурланам, күкрәк сугып, күкрәк кагып горурлана алам. Чөнки Казанга килгәндә минем беләсең инде куркыныч, ничек мин кешеләр белән аңлашырмын микән? Минем тел белү дәрәҗәм булар белән бер тигез булыр микән дип. Казанга килгәч, мин аңладым. Мин һәм тагын бер 5-6 кеше татарча гына белгән кебек тоелды миңа. Алай түгел, бәлки мин теге артык кыланам. Ләкин миңа шулай тоелды. Аллага шөкер, миңа бик авыр булмас. Чөнки минем кебек телне яратучылар бар микән ул дигән сорау туды. Үземә шундый сорау бирдем. Сине сөйләп күрсәтәләр дип сорамыйм мин, Закир. Бәлки сезнең Сибир татарларына хас берәр җыр ки юкмы? Юк, бар ул. Ләкин мин аны өйрәнмәдем. Безнең якта бер казакларда акын диләр бит инде. Нәрсә күрә шундый. Алай түгел ул. Менә ул шундук җыр чыгара торган кеше булган инде. Менә безнең татарда алар нәрсә дип әйткәннәр инде, белмим, казаклар акын диләр инде андый кешеләр. Ул менә аңа күңеленә киләме ул тота да җырлый башлый. Менә шундый әйтүкә дигән бер адәм булган, аның тарихы бар, ул бер теге сәүдәгәрнең, бай гына беренче гильдия сәүдәгәрнең кызына гашык булган, буларның социаль статуслары туры килмәү сәбәпле билгеле инде бай кеше ярлыга бирми бит инде. Шуның шикелле бу урлап, кача моны иртиш буйлап, шундай җырлар иҗат итә. Ул җырлар кайдыр сакланган фәннәр академиясендә безнең якларга зур фольклор экспедициясе белән йөри торган булган 60-нчы елларда Илгиз абый Кадыров, этнограф, фольклорчы, менә Татарстан фәннәр академиясендә каршында эшләгән кеше. Менә аның белән аралашканда ул миңа әйткән иде, ул хәтта минем дәваниемдә яздырган булган 69-нчы елда беләсеңме син. Я ул вакытта кечкенә яшь, Табыл якларына, шунда Новосибирск якларына барып, ул мирас бар, зур, аны бары тик өйрәнергә кирәк, менә вакыт кына җиткерергә кирәк, вакыт табырга кирәк. Дөнья куабыз. Иҗат турында ул бит иҗат күпме көч таләп итә. Эзләнү кирәк. Әлбәттә. Эзләнү кирәк. Аның кайчан кайта теге табыш эзләп түгел, менә иҗат итим әле, өйрәним әле шул мирасны дип эшләгән очракта гына нәрсәгәдер ирешеп була. Бер шундый исәп бар, бәлки теге сәхнәдән киткәч пенсияга. Бөтенләй пенсияга чыккач. Белмим, сәхнәдән ташлый алырсың микән, син бит сәхнәгә каршы кеше. Мин сәхнәгә гашыйк, ләкин менә без син белән бу турыда күп бәхәсләшкәнебез бар. Теге өстәл тирәсендә генә дип әйтик инде. Ашхана тирәсендә. Ашхана теле дип без ашхана бәхәсләре дигән төшенчә бар бит инде хәзер. Менә вакытында сәхнәдән китә белү бөтенебезгә бирелгән микән алай бер. Вакытында китә беләбез микән без. Кайчан ул вакыт булырга тиеш. Менә мең төрле сорау. Ләкин сәхнә ул шундый тылсымлы, сихри майданчык. Аны ташлау җиңел түгел.
Ул бит инде сихри чынлап ул сихри аны бер кирсәң чыгу мөмкин түгел. Гастрольләрдән кайтып киләм инде, арып кайтам шул хәтлеме. Булды, туйдым, ташлыйм дигән булам да бер 2 тәүлек йоклыйм, 3 тәүлек аннары күңел яңадан кайдадыр ашкына башлый. Менә Закир, мин тагын теге сиңа карап гаҗәпләнә таратаган бер нәрсә, синең хәтер, син күп менә җыр беләсең. Урысча җыр дисеңме, татарча дисеңме? Менә тагын синдә шундый монда бер кулыма килеп эләккәч, синең кызыклы чакларыңны күрсәтеп кулланып каласы килә. Менә син казак дигән сүз кузгаттың, әйме? Бер заман хәтерлисеңме, әйткәнең, казакларда татар хатынына өйләнү уңыш дип санала дип, әйме? Син аны ничектер әйтеп хәтерләмисеңме, әйтеп биргәнең, менә казакча әйтеп Бит бу чыннан да әйбер, кызыклы әйбер. Казак белән татар һәрвакыт дус тату яшәгәннәр инде. Казакстанда безнең бик зур диаспора. Менә театр ул якларда булды, гастрольләрдә безнең Тинчурин театры без синең белән әле барып җитә алмадык бугай. Бәлки барып җитәрбез, анда бик зур диаспора. Зур түрәләрнең хәтта обком Казакстан Коммунистик партиясының беренче секретаре Кунаевның хатыны татар һәм санап тормыйм инде бөтен түрәләрнең хатыннары татар булган. Сиңа теге әйтеп бирә торган. Аларның бер шигырьләре бар. Менә Аларның бер шигырьләре бар. Әйтергә кирәк, казак телендә хатын ул әйел була, әйел. Әйел алсаң орыстан, шин кетер борштан дигән. Әйел алсаң Казактан, әйел алсаң Казактан, басың шықпас газаптан дигән. Әйел алсаң татардан, калышпассың катардан. Менә бу әйбер аңлашылмый бер никадәр. Тәрҗемә итәм. Үзем белгәнчә, миңа ничек тәрҗемә иттеләр, шулай тәрҗемә итәм. Калышпассың катардан, һәрвакыт рәттә буласың. Башың исән, тамагың тук, өстең бөтен. Урысча әйткәндә всегда будешь в строю, в ряду. Катардан, то есть опрятный, сытый, ухоженный, обихоженный дигән. Рус теленә күчергә туры килде бер. Менә бит чынлап та безнең милләтнең горурлыгы бит безнең хатын-кызлар шундый булу. Әлбәттә, ул бит ушаклар рәвештә түгел. Татар хатыннарын сайлаганнар казаклар. Бу түрәләр турында сүз бар, түрәләр бит алар. Милләтнең алдангылары бит инде. Алар юкка гына сайламаганнар. Закир, минем истән чыккан син сөйләгәнең бар инде. Менә синең баян ничә яшендә бирлек кулыңда? Баян түгел минем кулыма килеп керде 8 яшьтә. 8. 5 яшендә хромка алып биргән иде әни. Шул хромкада шыгырдата башладым. Иң беренче өйрәнгән ки, ул татар халык ки озату. Бездә аны сыер савучы хатын-кызлар кырга дойкага барганда һәм дойкадан кайтканда ачык машинада хор белән 15-20 хатын-кыз унисонга җырлыйлар менә шул җырны. Әле һаман да менә колакта чыңлап тора шул. Мөмкин булса бер генә куплетын уйнап бирә аласыңмы? Уйнап кына бирә алам. Уйнап кына. Чынлап та болашаклар искә төшәрләр мондый тыңлагач бит кичкенәдән тыңлап үскән килер. Менә син шуны исеңә төшерә аласыңмы? Кашан беренче булып әдәби татар теле ишеткәнеңне?
әдеби татар телен ишеткәнне миңа әни зур Азат хатын журналын укый. Мин ул Азат хатын журналын ала иде һәм мин аны сорый идем, әни укыр миңа зинһар бер нәрсә дип. Мәкаләләр, ниләр. Аннары мин кыш көнне каникуллар вакытында җәй көнне мөмкин түгел иде, җәй көнне бик авыр иде. Урта һәм озын дулкыннарда Татарстан радиосын ишетә идем. Шунда тизгәре янтылар, ниләр, аша колакны менә шулай радио алышның динамигына терәп, ул бер нинди кысара сыймый торган әйбер, аңлатып бетереп булмый торган әйбер. Урал таулары аша бит безнең сигнал килә иде. Мин бит Казаннан якынча 2000 ярым чакрым тирәсе безнең ара. Һәм безнең хаплый Урал таулары аша тискәре йонтылар белән килә иде радио сигнал. Шуңа күрә көндез спектакльләр тыңлый идем. Аннары Алматыдан сигнал әйбәтрәк килә иде, чөнки әллә ул якынрак булган, әллә аларның тапшыру эшләрәк булгандыр күләм буенча. Анда Алматы радиосында һәр пәнҗешәмбе көнне кичке сәгать 5-тә 1 сәгатьлек татар концерты бирәләр иде. Менә шуны көтеп ала идем. Һәм Татарстан радиосын инде һава торышына карап. Бәхетең булса, Казан сөйли. Казан сөйли. Фирүзә апа Исхакова тавышы һәм иратлардан кем булгандыр инде. Хәзер хәтерләмим. Тәлгать Хаматшин бар иде булай ул вакытта. Әле башка тавышлар булганмы, ләкин мин спектакльләрне ярата идем тыңларга. Радио спектакльләр. Шундый матур тоела тел. Мин бит шул телдә сөйләшеп. Татар теле матур бит. Матио. Ул вакытта бөтенләй матур булган ул минем өчен. Мәсәлән, мин теге үзебезнең барабада бит инде. Камиллек тоя идем мин үземнең хисләрем белән сөйлим. Балача хисләр. Инде камиллек тоела телдә. Нары менә шул телдә җырлыйбыз бит инде. Безнекеләр мәсәлән җырлаганда үзебезнең диалектта җырлыйлар. Шул зур акцент була инде ул теге. Мин теге ничек иштәм шулай җырларга тырыштым. Яхшы. Менә Закир тагын бер үзебезчә татарча бер моңлы ки уйнап күрсәт инде безгә. Мин менә Илһам Шакиров репертуарында үстем, Илһам Шакиров җырларын тыңлап үстем пластинкалардан, ләкин тагын да минем өчен зур шәхес булды ул кабатланмас моң иясе. Кабатланмас моң иясе дип әйтик инде Таһир Якупов. Кызганычка каршы зур менә шул кеше белән ул исән чагында мин Татарстанга килгән елларны танышып, аның белән аңа теге үземнең мөкибәнлегемне белдереп, аның белән аралашып сөйләшеп утыру мөмкинлеге булмады. Үкенеч кызган сабый да шуны оештыра алмады, чөнки ул вакытта ул мөмкин түгел әйбер иде. Һәм мин теге аның репертуарыннан бер куплет минем күңелемә хас булган җыр бу. Минем концертларында еш кына әйтәм мин һәм башкарырга тырышам бу җырны. Халкыбызның Таһир Якупов репертуарынан халкыбызның Сибир татарлары җыры бер куплет. Менә бит Сибир. Казаннарга кайтмас идем, дусларның ягы. Казаннарга кайтмас идем, дусларның ягы. Юк, булмады бу. Булды. Ха? Әйбәт. Закир, монда бит без инде беренди теге конкурста түгел, үзебезчә аралашып утыру. Чынлап та бүгенге синең белән очрашу
бик әйбәт, мәгънәле, нәтиҗәле, күңелле булды дип саныйм. И шундай бер соравым. Син татар театрына нинди теләкләр теләр идең? Татар театрына мин нинди теләкләр теләр идем. Менә еш кына башка милләтләр, башка әйберләр, башка авторларның әсәрләре сәхнәләштерелә, татар теленә тәрҗемә ителә. Бәлки кирәктер ул әйбер. Миңа калса, күбрәк үзебезнең классикларның, үзебезнең драматургларның, безнең татарның менталитетын, татарның көнкүрешен, татарның тормышын чагылдыра торган әсәрләр куелсын иде. Ни өчен дигәндә, безгә милләтне, милли мәдәниятебезне, милли сәнгатебезне танытасы бар. Башка халыкларга, җир шарындагы башка халыкларга үзебезнең милләт буларак, үзебезнең йөзебезне күрсәтергә кирәк, миңа калса. Шуңа күрә Милли хәзинәләребез. Ну, ул бөтенләй теге булмаска тиеш дигән сүз түгел, менә теге башка милләтләр әсәрләре, башка авторларның әсәрләре татар теленә тәрҗемә ителә. Ул әлбәттә булырга тиеш, ләкин өстенлек бирелергә тиеш үзебезнең татар драматургларын үстерергә кирәк, миңа калса. Шуның өчен без бит татар театры исемен йөртәбез. Килешәм бу сүзләрең белән, Закир. Процент күләме күбрәк булырга тиеш, миңа калса. Бәлки ул театрның үзенең сәясәте бар бит инде, аның стратегиясе бар үзенең, режиссерлар, җитәкчеләр белән хәл итә. Мәдәният министрлыгында театр эшчәнлеген күзәтеп бара торган, театр эшчәнлеген күзәтеп кенә түгел, хәтта юнәлтә торган бер ни бар торып, бер бүлек бардыр дип уйлыйм мин. Һәм монда бер генә кеше хәл итми, ләкин ул стратегиядә менә милли фактор беренчедән булырга тиеш, миңа калса. Рәхмәт, фикерең аңлашылды. И мин килешәм синең фикерең белән. Закир, инде саубуллашканчы сиңа беренче чиратта уңышлар телим, әлбәттә. Безнең дуслык дәвам итсен. Амин. Менә инде театрга килгәле, җиргәле, радиодан тыңлаганны монда да тыңлап була. Мин уйлыйм, хәзер менә монда безнең театрда да, бәлки Тинчурин театрында да шундый әйбер булдыр. Безнең бит хәзер теге тәрҗемә итү ни бар бит, кулакчалар белән, анда мөмкинлек бармы? Бар. Һәм тагын бер технология барлыкка килде. Менә күрмәүче тамашачыга сәхнәдә булган вакыйгаларның мәгълүматы кирәк. Сөйләп Декорация алышында. Теге яки бу артист чыкты, сәхнә үзгәрде. Кыска гына ике сүз белән генә шуны комментарийләштерергә кирәк. Тифло комментарий дип атала инде бу. Бәлки бу аерым бер кеше булырга тиеш, алар гомумән күп булмый. Моның өчен техник яктан белмим. Авыр булыр микән ул аерым бер канал оештырырга кирәкме? Теге тифло комментарий дип атала. Менә күрмәүче тамашачылар бит күп була алмый. Алар булырга мөмкин 2-3, анда 4 кеше мәсәлән. Яисә бер төркем килсә. Ләкин шундый мөмкинлекләр дә бар. Бәлки аудио яздырганда, менә мәсәлән, аудио яздырганда шул тифло комментарийны да күздә тотарга кирәктер инде. Театр спектакльләре бит барыбер аудио вариантта да чыга бит инде. Менә шуны күздә тотсалар иде. Теге кайбер бер радиостанцияда әйтәләр бит, кому надо, тот услышит дип. Син сөйлә, кому надо, тот услышит дип. Мин дә шулай, мәсәлән, шундый өметләр баглыйм. Кемгә кирәк, шул ишетер. Аудио спектакльләрне яздырганда радио өчен, менә радио өчен эшләнә инде ул әйбер. Радиода ул күрми торган кешеләр өчен генә түгел, гомумән теге автор сүзе керә бит анда. Фәлән килеп керде. Анда. Ну, Закир, бу булмаслык гамәл түгел. Үзең әйтмешли, кыска гына мәгълүмат кирәк, 2 сүз белән генә. Үзең әйтмешли, сәхнә үзгәргәндә кирәкле, тиешле кешеләр ишетер дип ышанабыз. Булыр дип уйлыйбыз. Һәм инде саубуллашканчы тагын бер үзеңә ошаган берәр кино уйнап күрсәт инде безгә. Мин яраткан көй Илһам Шакировның «Әниемә хат» дигән җырның бу Илһам Шакиров репертуарыннан Әкрәм Даутов көе һәм сүзләре бик сирәк яңгырый торган җыр.
Бик зур рәхмәт, Закир. Рәхмәт үзеңә Илсур. Кабат очрашуга язсын. Бүтін карталарын ашып бетермик, кім әйтмешли, киләсе очрашуга да Сәбәп материал булып. материал калсын. Әлбәттә, ул синдә бетми. Жыр материалда, уен материалда, сүз дә бетми, Аллаға шөкер. Шулай итеп, Уңышлар үзеңә, театрларга ишекләр һәрвакыт ачык булсын, заллар тулы булсын. рәхмәт.